Xayrlı gün Tatarстан, xayrlı gün, hürmetli televizor qarawçılar. Bugün 19 октябрь, сишәмбе. Мен Эльза Ахмәдҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, матур һәм файдалы көн теләп калабыз. Узып баручы ел халкыбызның ике атаклы шәхесе. Республикабыз мәдәният үсешенә зур өлеш керткән замандашларыбыз өчен истәлекле ел. Сүзем халык шагыйре Ринат ага Харис һәм танылган композитор Резида ханым Ахиярова турында. Быел аларның юбилей еллары. Һәм бүген алар студиябызның кунаклары. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Хәерле көн. Беренчедән чакыруларыбызны кабул итеп алганыгыз өчен һәм бүгенге студиябызга кунак булып килгәнегез өчен зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Сезгә дә чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Менә беләсезме, Резида Ахиярова һәм Ринат Харис дигән иҗади тандем иң уңышлы тандемнарның берсе дип әйтсәм, бер дә ялгыш булмастыр дип уйлыйм. Һәм моңа дәлил булып сезнең уртак иҗат җимешләрегез әле менә соңгыларындан Симбикә операсының премьералары уңышлы гына бара безнең театрыбыз сәхнәсендә, шулай ук Алтын Урда балеты, Шагыйрь мәхәббәте операсы. Ә менә бу иҗади дуслыгыз ничек башланып китте? Кем кемне эзләп тапты? Резида ханым, сезгә сорау. Мен уйлыйм, ул бик күптән башланып китте безнең иҗади дуслыгыбыз. Ринат абыйны без таптык, әни белән. Аның редакциясына ничек әле ул? Мин Яшьленинче газетасында эшләгәндә, бер заман Мәрьям апа дигән безнең галимәбез, бик күп дәреслекләр авторы, кичкенә генә бер кызчыкны җитәкләп килеп керде. Менә минем кызым музыка мәктәбендә укый, ул бер җыр язды, Яшьленинче газетасында шуны бастырып булмасмы дип. Менә шуннан безнең башланып китте. Мин ул вакытта нота белмим, әлбәттә. Минем яныма Мирсәет Яруллин килергә тиеш иде. Мирсәет Яруллин килде дә, Мирсәет, менә шушындый нотаны карап ал әле, нәрсә икән бу? Дим инде мин. Мирсәет нотаны карады да, иченнән генә теге дип җырлап та алды. Бу ди бик әйбәт, бик кызыклы җыр ди. Без ниндидер бер материалны алып, киләсе санга ук бастырып чыгарды ул җырны. Ул җыр булачак композитор Резида Ахиярованы булып чыкты. Әле ул вакытта уйламагансыздыр, шулай Юк. Менә шулай без Ринат абыйны таптык, шулай без очраштык, шулай безнең иҗади дуслык башланды. Һәм инде соңарак мин консерваторияны бетергәч, без инде бик җитди итеп эшли башладык бергәләшеп. Менә әниегез алып килде дип әйтте Ринат ага, шулай бит әниегез чыннан да сезне композитор булыр өчен күп тырышлык күрсәткән. Ул сезгә юл биргән дип әйтсәк тә була. Шул ук вакытта бит Резида ханым композитор хатын-кызлар арасында шундый бер фикер йөри. Хатын-кыз композиторга танылыр өчен күбрәк көч куярга кирәк ир кешеләргә караганда дигәндә. Сез менә бу фикер белән килешә аласызмы? Беләсезме, композитор профессиясе ул гомумән бик күп тырышлык таләп итә. Ир кешеме ул, хатын-кызмы? Бәлки хатын-кызларга ничектер авыррак ул елларны композитор булуы авыррак иде. Чөнки бик зур конкуренция, безнең танылган композиторлар ул вакытта бик күп иде. Алар арасында инде безнең Алтын фонд композиторлары, Рөстәм Яхин, Нәҗип Җиһанов, шундый композиторлар арасында композитор булуы, әлбәттә, ул җиңел эш түгел. Чынлап та менә санасак, Нәҗип Җиһанов, Рөстәм Яхин, Мансур Музафаров, Җәүдәт Фәйзи, Захид Хабибуллин, Хуснулла Валиуллин, Фасил Ахматов, Мирсәет Яруллин, Ринат Еникеев, Рафаэль Билялов, һәм башка Бату Мулюков, һәм башкалар. Менә шулар арасында хатын-кыз кешегә композитор булу үзегез чамалап карагыз. Һәрбер исем сез атап киткән һәрбер исем танылган исем чыннан да. Классиклар. Бату Мулюковны әйтеп киттегез. Бату Мулюков заманында сезгә булай дип әйтеп калдырган икән Резида ханым. Инфаркт алырга теләмәсәң,
опера язма дигән. Шулай бит. Ә сез барыбер дә җиһрат иткәнсез, операга тотынгансыз һәм бу чыннан да уңышлы булып чыккан. Ә башлаган чорда беренче операгызга тотынганда шикләнүләр булдымы? Килеп чыгыр микән, тамашачы ничек кабул итер микән дигән шикләндегезме? Менә чынлап та ул Бату абыйның сүзләре ул миңа шәхсән әйтте. Без телефоннан еш кына шалтыратышадырык. Ул үзе дә Сөембикә операсын менә концерт вариантында тыңлап, шулай менә вафат булды инде. Аның сүзләре шулай иде. Опералар инфаркт аласым килмәсә, опера язма дип. Әмма ләкин без барыбер Ринат абый белән опера яздык, чөнки Ринат абый күптән инде әйдә язык опера дип мөрәҗәгать иткән иде. Анда төрле сәбәпләр булудан килеп чыкмады. Мин хәтмәлегенә тотынмадым. Инде менә бу шагыйрь мәхәббәте операсына килсәк, бу опера безнең ничектер яза башлагач җиңел туды. Инде эш дәвамында. Тукай турында опера язырга теләк белдерүчеләр безгә хәтле дә бик күп булган. Хәтта язып та караганнар. Әмма ләкин бер операда Тукайга багышланган уңышлы килеп чыкмаган. Аның сәбәбе төрле, әлбәттә, сәбәбе музыкасында да, әмма ләкин төп сәбәбе либреттода. Мин хыялланып йөргән идем, әлбәттә, Тукай турында зур әсәр язырга дип. Мин яздым Тукайның мәхәббәт төшләре дигән драматик поэма. Шул драматик поэма нигезендә соңыннан либретто туды, һәм ул либреттоны Резида Ахиярова гаҗәеп матур операга әверелдерде. Гомумән Тукай, аның биографиясы нәрсә дип әйтик инде. Язмышы авыр булса да, биографиясы бик җиңел. Ул әллә нинди батырлыклар эшләмәгән, сугыш яукырларында йөрмәгән, баррикадаларга чыкмаган, флаглар күтәреп, кычкырып йөрмәгән. Ул тыныч кына яшәгән. Барган җирдә аның Астраханда булган, Санкт-Петербургда булган, Уфада булган. Башка җирдә ул булмаганда. Шуның өчен Тукайны опера каһарманы итү, опера персонажы итү гаҗәеп дәрәҗәдә авыр. Безнең операның төп мәгънәсе һәм казанышы нәрсәдә дип сорасагыз, мин булай дип әйтер идем. Менә бар платоник мәхәббәт диләр. Бер-береңне ерактан күреп, бер-береңгә сокланып, ерактан шулай яшәү мәхәббәте. Бар җинси мәхәббәт. Җинси мәхәббәт ул балалар тудыра торган мәхәббәт, гаилә кора торган мәхәббәт, андый мәхәббәт бар. Мин Тукай мәхәббәте дигән шушы ике мәхәббәт күршесенә Тукай мәхәббәте дигән термин эшләдем дип уйлыйм. Чөнки Тукайның мәхәббәте гаҗәеп кызык. Ул ярата да үзенең хәлен белеп, үзенең язмышын белеп, үзенең мәгъшукасына, сөйгән ярына бәхетсезлек китермәс өчен бөтен көчен бирә. Менә бу Тукай мәхәббәте. Һәм бу мәхәббәтнең иң югары күренешедер дип әйтсәк тә була, шулай бит. Бу ике җинси мәхәббәт белән платоник мәхәббәтне бергә тоташтырган мәхәббәт ул Тукай мәхәббәте. Һәм шуның өчен бу безнең операбыз минемчә халыкка барып җитте. Халык аны мин әйткәнчә үк аңламаса да, йөрәге белән аңлый, йөрәге белән тыя, һәм шушы идеяны Резида Ахиярова музыкага матур итеп сала белде, һәм музыкада үстереп бирә белде.
Шунда әйтергә кирәк, озак еллар татар операсы язылмый торды бит. Татар тамашачысы сәхнәдә, театр сәхнәбездә татар операсына күрмәде татар операсын. Һәм бу бик көтеп алынган вакыйга булды. Үзегез иң беренче тапкыр тамаша кылгач, операгызны, үзегезнең иҗат җимешегезне сәхнәдә күргәч, нинди хисләр кичердегез? Язганда бөтен көчемне, бөтен хисләремне, үземнең дәртемне, бөтен уйларымны музыкага салдым. Ә инде сәхнәдә ул яңгыраганда мин күбрәк артистлар турында уйлыйм. Чөнки мин үземнең эшемне эшләдем. Ринат абый үзенең эшен эшләде. Репетициялар булды. Ә ничек безнең менә ариялар, ничек безнең музыка сәхнәдә яңгырар дип. Мин борчылып утырам һәр спектакльдә. Шуны әйтәм. Шанам, мин сезгә шанам. Ә менә бергә хезмәттәшлек иткәндә иң авырлыгы нәрсәдә? Сезнең белән либретто автор буларак, сезнең музыканың авторы буларак бер-берегезне аңлап эшлисезме? Әллә инде бер-берегезгә ниндидер тәкъдир белән дә чыгасызмы? Әлбәттә, музыка ул текст буенча барса да, аның үзенең логикасы бар, аның үзенең драматургиясе бар музыканың. Әгәр дә шигъри сүз драматургиясе, музыка драматургиясына туры килми икән, һичшиксез композитор либретто авторына әйтә, шалтырата, үзгәртүне таләп итә, инандыра, ышандыра. Шул вакытта либретто үзгәрә. Әгәр дә инде либреттодагы фикер бик кыйммәтле икән, шушы әсәр өчен бик зарур икән, мөһим икән, монда инде композитор үзенең музыкасын шушы идеяны саклап калу өчен яраклаштыра, аны үзенчә үстерә. Шуның өчен без һәр вакыт телефон аша, я булмаса күбрәк ул вакытта инде язганда без очрашып, мәсьәләләрне хәл итә торган идек. Әле бит өченче көч тә бар. Ул да булса режиссер, Балетмейстер яисә. Я балетмейстер, я режиссер. Балетмейстер, режиссер белән күбрәк инде композитор эшли. Күпмедер дәрәҗәдә сәясәтче дә булырга кирәк, политик та шулай бит. Төрле монда талантлар кирәк. Шуны әйтәсем килә, Ринат абый белән эшләүе, менә без бит бик күп еллар эшлибез. Biz 100-гә якын фрагментлар. Төрле симфоник әсәрләр, төрле әсәрләр, спектакльләр, нәрсә генә язмадык Ринат абый белән. Гомумән, аның белән эшләүе минем өчен бик җиңел. Ул миңа ниндидер менә яктылык китерә аның белән эшләү. Бик уңай Ринат абый. Чөнки менә ниндидер сүзләрне үзгәртергә кирәк була кайбер вакыт, менә ниндидер фикер анда кирәк режиссерга. Шул вакытта Ринат абый хәтмәле реагировать итә, хәтмәле язып бирә, шалтырата, без аны хәтта яисә электронный почтада, юк иде почта, я телефон аша шулай менә эшлибез. Чөнки режиссер кайбер вакыт менә балетта хор партиясын кертте балетмейстер. Анда тиз генә текстлар кирәк иде. Инде әзер музыкага. Ринат абый аны бик тиз, бик матур иттереп, бик шундый эшләп бирде. Шундый моментларда була. Ринат абый бик шундый тиз реакциялы кеше. Тартып, сүзеп, язырмын, аннары шалтыратырмын дип тора торган кеше түгел. Ярый, хәзер эшлим. Аннары хәтмәле шалтырата берничә сәгать арасында дәвамында. Ринат әфәнде, менә шундый бер язма укыган бар, либреттоның берничә редакциясе була икән дип. Һәм аларны кабул итәләр дип. Сезнең либреттоларыгызның ничә редакциясе бар, һәм аларны кемнәр кабул итте? Ничә редакциялардан аларны риза булдылар сәхнәләштергә? Безнең операларның бер генә редакциясе бар. Әмма ләкин ул бер редакция композитор һәм режиссер белән эшләгәндә, театр белән эшләгәндә, я бу якка авыша, я теге якка авыша, я арта, я кими, я кыскара, я озыная. Ул бер редакция, аның нигезе бер, чөнки идеясы бер. Шул инде сәхнә таләпләре, режиссер таләпләре һәм композитор таләпләре белән
һичшиксез ул үзгәреш кичерә. Мин композиторларны, менә Резиданы кайбер вакытта бик кызганып куям. Менә режиссер куя, аның башына идея килә, бүген кич. Ул композиторга шалтыратып әйтә, иртәгә миңа фәлән тактылы музыка кирәк, дип әйбит. Резида оркестр өчен. Резида бер төн эчендә ул музыканы язып, аны үзе оркестровать итеп, аны таратып, инструментны распечатывать итеп оркестрантларга. Менә ул авыр эшләнә торган. Һәм бу очракта сезгә Резида ханым сезнең үтә дә җыйнаклы булуыгыз. Монда ничектер сконцентрированный шундый булырга тиеш. Менә тагын бер ягы бар. Сез инде Россия композиторларын, күренекле композиторларын бик яхшы беләсез. Телевидениедан, радиодан аларның әсәрләре һәр вакыт яңгырап тора. Россиядә хатын-кыз композиторлар арасыннан 2 опера, 1 балет язган хатын-кыз композиторын беләсезме? Резида ханымны әйтер идек, без әлбәттә аны беләбез. Бер Резида. Мин мәсәлән белмим. Ул ягыда бар. Әле булай дип тә укыган идем, Резида ханым, сез әгәр дә мөмкин булса, рус операсыннан да баш тартмас идем, алай булай менә язырга туры килсә, бик тә рәхәтләнеп алыныр идем дип әйтәсез. Чынлап та шулай. Андый нәрсә әлегә тулысынча опера язырга андый заказ булмады. Менә безнең Сөембикә операсында анда икенче акт ул тулысынча Мәскәүдә бара, ул рус телендә бара, һәм интонациялары да күбрәк менә рус интонациялары. Анда биюләр дә, җырлар да, ариялар да, төрле музыка ул рус интонациялары белән язылган. Нигезләнеп язылган. Нигезләнгән рус интонациясына. Сөембикә операсының яңалыгы шунда: татарлар татарча җырлый, руслар анда русча җырлый. Иван Грозный. Менә бу безнең республикабызга, татарларга кагылышлы иң шундый кызыклы, зур тарихи вакыйгаларга нигезләнеп язган менә бу иҗат җимешләрегез дип әйттем бит инде. Иҗатчының аларның серләре дә күп бит инде, сорамыйбыз да. Тагы ниндидер шундый кызыклы, тарихлы мизгелләргә шундый тукталырга хыялланып йөрисезме? Ертәсезме, шундый бармы? Әйтергә ярыймы? Йөрибез, әмма ләкин бөтен секретларын әйтеп бетермибез. Хәзер мин бик сызганып, илһамланып балет өстендә эшлим. Либретто авторы? Либретто авторы, әлбәттә, Ринатага. Быелгы ел сезнең өчен истәлекле ел, икегезнең дә олы, матур, зур юбилейларыгыз. Шушы форсаттан файдаланып, узган юбилейларыгыз белән тәбрик итәсебез килә. Чын күңелдән иҗади шишмәләрегез бер вакытта да саекмасын. Менә бу тандем, матур шушы дуслыгыгыз озак-озак еллар дәвам итсен. Сәламәт булыгыз. Һәр вакытта да сезне күргән бик шатбыз. Сезгә иҗади уңышлар. Рәхмәт сезгә. Тагы бер кат исегезгә төшерәбез. Опера һәм балет театры икеләтә юбилей уңаеннан шагыйрь Ринат Харис либреттоларына композитор Резида Әхиярова иҗат иткән әсәрләрне күрсәтәчәк. 24 октябрь көнне Алтын Урда балеты, 27-се шагыйрь мәхәббәте операсы. Чын иҗат бәйрәменә билетлар сатып алырга өлгергән тамашачыларны театр көтеп кала. Көнегезнең матур үтүен теләп, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Исән, имин булыгыз.